Ике төбәк шигендә кунакларны гармуннар уйнап, чәкчәкләр белән мотор итеп каршы алганнан соң районның данлыклы Чүти авылына юл алдылар. Тарихи мәгълүматларга караганда, ул Болгар исеменнән килеп чыккан Чүти, ул ялт итеп бик матур ялтырый торган дигәннән алынган. Чүти бу яклардагы бай тарихлы иң зур авылларның берсе. Чүти авылында безнең 658 кеше яши бүгенге көндә. Безнең шуның торак җырты 200-240. Хәзер читтән кайтучылар күбәя башлады, күчеп кайтучылар күбәя башлады, торак җырлар күп төзелә башлады. Заманында Чүтидә берничә җил тегермәне, 2 мәчет, мәдрәсә дә була. 1936 елларда мәшләр маналары кичелә. 1921 елда бик аты зур янгын чыгып, яртавыл яна. Шуннан халык бик аты китте. Себердә менә 2 авыл бар, бик төрле китеп бара халык диләр. 17нче гасырда нигез салынган бу авыл башта Чувашия Айсырга керә әле. 1921 елда ул Тассыр составында. Гомумән, Кайбыш районы чын мөстәкыйльлекне бар тик 1991 елда гына ала. Аңа кадәр ул Апас район составында була. Инде зур тарих булып калган ул көннәр турында район музеенда да кызыклы уникаль документлар саклана. Тарих битләренә карасаң, Кайбыш районы элегелектән зур район булган. Ул инде үтеп киткән көннәрдә бик күп районнар 90 яшьләрен үткәрделәр. Шул исәптән Апас районы да. Безнең инде 3 ел элек 90 яшь булды. Чөнки 27нче елда Кайбыш районы оешкан булган. Ул вакытта 5 район гына төзелгән булган, шуның исәптә Кайбыш районы булган. Күптән түгел район үзәгендә Кайбышлар тагын бер музей ачканнар. Ул данлыклы якташлары Татарстанның халык артисткасы Галия Кайбицкага багышланган. Шәхси әйберләре музеебездә безнең Галия Кайбицканы бик күп сакланган, чөнки без аның балалары белән үзен исән чакта күрә алмасак та балалар белән тыгыз мөнәсәбәттә яшибез. Бүгенге көндә улы Ирек һәм кызы Рошания ханым һәм оныгы Ильяс Россиянең СССРның халык рәссамы Ильяс Айдаров белән безнең элемтәбез бар. Музейда сакланган шушы безнең Галия Кайбицканың шәхси әйберләр почмагы, аның үзенең профсоюз урамындагы Казандагы фатирыннан безгә балалары тапшырган бүләкләр. Сүздә юк, чагыштырмача кыска гына вакыт аралыгында Кайбыш гаҗәеп тә зур үзгәрешләр кичергән, үскән, матурланган. Район үзәгенең кайсы гына ягына күз салсаң да, анда төзелеш бара, юллар салына. Элекеге кебек тигәр бик үзгәргән хәзер Кайбыш приятно карагада. Искиткеч, бик яшь, бик район булуына карамастан, бик көчле эш алып баралар благоустройство буенча. Мәктәпләренә кирип чыкты Чүтиевда. Искиткеч андый күргән юк. Ульяновск өлкәсендә андый мәктәпләрне менә авыл гына булып торса да шул Кайбышта гел бөтен җир, чәчәк дисеңме, шәһәр кебек. Ял итү өчен заманча архитектура эшләнмәләрен кулланып, Кайбышның үзәгендә еллар буе ташландык яткан сазлыклы урында бүген күпләр сокланырлык парк үсеп чыккан. Мөстәкыйльлек үз җимешләрен бирә шул. Бүгенге көндә Аллага шөкер, без мөстәкыйльлек үзебезнең мөстәкыйльлегебез булгач, барсы да район үзәгебездә менә аерылган вакытта 57 авыл бар иде. 57 авыл, шул 57 авыл бүгендә сакланды. Һәр берсендә бөтен биналарыбыз эшләп тора. Район үзәген инде бүген танымаслык йөзгә әйләнде. Шуннан да монда бөтен мөмкинчелекләр бар. Нинди генә өлкәне алма, зурдан-зур уңышларыбыз бар. Матур иттереп яшибез. Соңгы вакытта район җитәкчелеге эшмәкәрлекне, шәхси хуҗалыклар оештыруга зур игътибар бирә. Аларга грантлар алуга ярдәм итә. Чүти авылындагы Йылдыз авыл хуҗалыгы кооперативы да шундыйларның берсе. Аның җитәкчесе Рафаэль Щукин 2018 елда грант тота. Дистәгә якын кешегә эш урыны булдырылган. Эчтерлек кылбаса, мөмкин дәсегез, берсен кушты авылыбыз, районыбыз хөрмәтенә Кайбицки дип, берсен кушты чиста апитеннән эшләгән торган асы мусульманский дип кушты. И там бертерлесе, эчтерлес смесендасы, говядина, конина и курица, ансына советский стандарт дип кушты. Һәр берсе чиста иттән эшләнә. 18 төрле продукция халяльный чыга. Шуның ичесе кылбаса, пилмен котлетлар. Районда Рафаэль Сыман үз эшен оештырып, яңа эш урыннары булдыручылар байтак. Димәк, шәхси эшеңне башларга шартлар да, мөмкинлекләр дә җитәрлек. Татарстанның Кайбыш районыннан Рамис Сафин, Татарлар.